Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары. Студияда Гүлназ Ибрахимова. Ил президенты Владимир Путин видео элемташы дәүләт идарәсе югары мәктәбенең 4-нче агымын тәмамлаучылар белән очрашты. Укыту программасы Россиянең төрле төбәкләреннән талантлы һәм перспективалы идарәчеләрне берләштерде. Анда 300-дән артык кеше белемен камилләштерде. Югары мәктәпне тәмамлаучылар арасында Татарстанның яшьләр эшләре министры Дамир Фәттахов та бар. Илебездәге һәм чит илләрдәге иң яхшы тәҗрибәләрне өйрәнделәр. Президент алынган барлык күнекмәләрне дә ил һәм гражданнар файдасына дип ышаныч белдерде. Сауд Гарәбстаны корольлеге хакимияте 2021 елда хож гыйбадәтен үтәү өчен шикләнгән санда гына хоҗилар кертелү турында карар кабул ителүен игълан итте. Бу дөнья күләмендә коронавирус инфекциясе таралу белән бәйле. Гыйбадәт кылу өчен корольлек территориясендә булган дин кардәшләребез генә кертеләчәк. Быел хиҗри исәп буенча 1442 елда Сауд Гарәбстаны хакимияте коронавирус таралу куркынычы сәбәпле корольлектә яшәүче 60 мең кешегә генә хож кылырга рөхсәт итте. Шулай итеп, Россия шул исәптән Татарстан мөселманнары да быел изге урыннарга хож сәфәренә бара алмаячак. Яңа уку елына Юдино бистәсендәге сәнгать мәктәбен ныклап төзекләндерү күздә тотыла. Ул сәнгать һәм музыка юнәлешләре буенча 300 баланы кабул итә. 1974 елда салынган бинада эшләр июньдә башланды. Ремонтлауның барышын Казан мэры Илсур Метшин карады. Мәктәпнең су белән тәэмин итү челтәрен алмаштыралар. Фасады яңартыла. Бина структурасын үзгәртәләр, музыка корпусына тавыш изоляциясе булган уку кабинетлары һәм 80 урынга исәпләнгән концерт залы өстәле. Сәнгать корпусында студияләр, шүлмәк ясау остаханәсе барлыкка килергә тиеш. 11-нче Бөтен Россия татар авыллары Сабан туе 3 июльдә Мөслимдә уза. Бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре бәйрәмгә әзерлекнең торышын карады. Биредә эш тулы кешенә бара, Сабан туеның программасы чакырылачак кунаклар исемлеге әзер. Ковид йогышы таралу куркынычы сәбәпле бәйрәм барышында Роспотребнадзорның эпидемиологик саклык чараларына таләпләр көчәйтелә. Республика парламенты комитетлары узып баручы ярты елдагы эшләренә йомгак ясый башлады. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Ойрат Зарипов матбугат конференциясе уздырды. Туган телләр елына багышланган чараларны тормышка ашыру, сайлаучылар белән эшләү, мәдәният, мәгариф һәм мәгълүмат сәясәте турындагы төп законнардагы үзгәрешләр. 6 утырыш булган 27 доклад, 10нарча закон проект әзерләнгән. Парламентарийлар профильле экспертлар белән берлектә мәдәният, мәдәни мирас объектлары, мәгариф турындагы законнарга тиз арада үзгәрешләр керткән. Дәүләт думасындагы коллегаларына мәгълүмати технологияләр һәм мәгълүматны яклау турында федераль законга төзәтмәләр кертергә тәкъдим иткәннәр. Моңа Казанның 175-нче гимназиясендә булган фаҗигале вакыйгалар сәбәп булды. Масса күләм мәгълүмат чараларында һәм социаль челтәрләрдә җинаять турында деструктив мәгълүмат тарала башлады. Социаль сәясәт комитеты әгъзалары белән берлектә республика мәктәпләрендә укучыларны кайнар ризык белән тәэмин итүне оештыруны да җентекләп тикшергәннәр. Бу эш республикада гадәти система буенча алып барыла. Президент карары белән мәктәп ашханәләрен төзекләндерү һәм җиһазландыру өчен бюджеттан өстәмә акча бүлеп бирелде. Әлеге юнәлештә эш дәвам итә. Быел Пермь шәһәрендә туган якны өйрәнү эшчәнлеге башлануга 15 ел тулды. Бу вакыт эчендә Пермь татарларының төбәкне үстерүгә керткән өлешләре, сугыш чорын кичергән буын турында 20дән артык китап бастырылган. Шушы көннәрдә Пермь шәһәренең татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Данир Закировның Пермь татарлары ватан өчен көрәштә дигән китабын тәкъдим итү кичәсе булды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Чарада катнашучыларны, китапны тәкъдим итү кичәсенә чакырылган кунакларны Милли шура рәисе Васил Шейхразиев исеменнән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров сәламләде. Шулай ук якын араларда Пермь өлкәсендә экспедицияләр, төбәк тарихын өйрәнү конференцияләре оештырылачагын җиткерде. Чараны алып баручы Альберт Бурханов Бөтендөнья татар конгрессының төбәкләрне өйрәнү өлкәсендәге эшчәнлеккә кыскача күзәтү ясады. Төбәкчеләр һәм төрле юнәлеш буенча китаплар чыгара. Көненә 2-3 китап чыга татар дөньясында, Татарстаннан түгел. Мәсәлән, әйтеп китерәк, кайсы районнар 90-нан артык китап чыккан, кайсында әзрәк тә. Менә бу китап Пермьдә, мин беренчедән бу китапны февраль айында барып кайттым, Пермьдә презентация матур итеп губернатор белән бергә үткәрделәр. Һәр монда инде Казанда үткәргәнбез. Хәзер соңгы вакытта Бөтен дөнья татар конгрессында безнең оешма аркылы төбәкчеләр һәр вакыт Ayına 2 tapkır bulsa da, 1 tapkır bulsa da bir prezentatsiya kerip turabız. Kitap mana bu
Яңа китапны танытуга багышланган чарада шулай ук Бөек Ватан сугышы ветераны Александр Малов, Хәрби дан клубы ассоциациясе рәисе Михаил Черепанов һәм тарихи юнәлештә эзләнүләр алып баручы галимнәр катнашты. Әгәр дә без менә шушы китапны бәяләргә телибез икән, әйтергә тиешбез. Бу татар тарихы бу. Чөнки мондагы кешеләрнең күбесе хәзер юк. Ләкин хәтер, халык хәтере менә монда менә. Халык хәтере, шушы хәтерне безгә һич шиксез саклау әлбәттә кирәк. Индус Таһиров билгеләп үткәнчә, китап авторы тарихчы түгел, техник фәннәр докторы. Шулай булса да, әлеге китап бәһаләп бетергесез әһәмияткә ия. Инде алдан язган берничә китаплар инде, бу турыда татарлар тарихы буенча да минем материаллар күбәйсен. Мин аннарсын, мин анда яздым. Пермь өлкәсендәге булган татарларның гөрүдләре Пермь өлкәсенең Молотов өлкәсе булган инде. Аның керткән өлеше. Китапта халкыбызның 120дән артык лаеклы кыз уллары, шул исәптән Молотов, ягъни Пермь өлкәсенең 75 батыры турында мәгълүмат тупланган. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. 1 июньнән алып 11-нә кадәр Казанда суд приставлары балаларга дигән акция үтте. Аның йомгаклары белән матбугат конференциясендә таныштырдылар. Акция алиментлар буенча бурычларны түләүне күтәрүгә юнәлдерелгән иде. 16 миллион сумнан артык акча күчерелгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. Приставлар тарафыннан 300 тикшерү үткәрелгән, 70 бурычлы кеше административ җавапка тартылган. 48 кешегә карата җинаять эше кузгатылган. Аларның кайберләренең мөлкәтләрен тартып алырга, Россиядән чит илләргә чыгуны тыярга мөмкиннәр. Акциядә алиментларны эзләтеп алу буенча гражданнарны кабул итүдә оештырылды. Шундый ук чараны федераль суд приставлары хезмәтенең Татарстандагы идарәсендә 2 июльдә кабат үткәрү күздә тотыла. Идел буе төбәгендә бердән-бер һәм илдә өченчесе. Бүген Казанда балалар яман шиш авырулары гематология һәм хирургия үзәге ачыла. Аны республика балалар клиник хастаханәсе базасында ел ярым эчендә төзегәннәр. Уникаль объект төзелеше 2020 елның гыйнварында башланган. Корпусны эшләтеп җибәргәннән соң пациентларны 2 тапкырга күбрәк кабул итү мөмкинлеге туачак. Республикадан тыш Идел буе округы төбәкләреннән килгән балаларны да тикшерәчәкләр. Биредә сөяк, миен һәм тел күзәнәкләрне күчереп утырту буенча операцияләр ясап була. Моңа кадәр алар Мәскәүдә һәм Санкт-Петербургта гына ясалган. Яңа җиһазлар куелган. Илнең әйдәп баручы югары уку йортларында табибларны укытканнар. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.